Монда төрле районнардан, төрле авыллардан җыелган халык тамашачылар бардыр. Менә әйтегез әле, колхоз радиосы дигән әйбер исегездән берәрегезнең. Вообще колхозлар бармы әле сезнең якта юкмы әйтегез? Юк. Колхоз радиосы дигән әйбер хәтерегездәме? Булгандыр. Бездә дә бар. Хәзер юк, колхозы да юк, радиосы да юк. Истәгенә калган әй. Бездә бер сиртмәле карават бар, баштан сөйлим әле. Бәләкәй генә искә төшереп, сиртмәле карават. Ул теге яткачтан идәнгә тимәсен өчен такта кисәкләре кыстырып куйган аскы ягына. Менә шунда стенада минем баш очында колхоз радиосы эленеп тора. Мине шаккатан мин һаман аңлый алмыйм, нигә нәкъ минем баш очына элеп куйганнардыр аны. Чөнки ул теге төне буена шып-шыпырт тора, нәкъ сәгать иртәнге 6лар тирәсендә теге СССР гимны белән акырып җибәрә, ул тадам. Ничек псих булып үсмисең инде, менә һәр көнне шулай уятсыннар әле сине иртә таңнан. Шаккаткыч малай. Ул вакытта газ кирмәгән иде әле авылга. Салкын идәннәр үзәк үзгеч аяк белән басып була торган түгел. Юрганны бүркәнеп әкрен генә кухняга чыга идек. Хәтерлисездер инде бит. Шундый авырый минем юрган, нишләп шулай булгандыр аңлый алмыйм мин. Менә әле бер көнне малайның урынын җәям да юрганны күтәреп карыйм, җип җиңел. Мин бәләкәй чактагы юрган üstüne düşse satıp oturtırgan billahi sarık yanından sarıp yasarsın diye aşın bir gün. Eli yorgan minder var ya eli minder. 2 metrega 3 metrli mumunu katlık. Yastık canım baştan tuşak şeyler anları yastık anları ebini bereler şunda turalmış intigayı markun kemine. Burnuna tırpayıp turayı şu ebini. İler yuganda en zor problemi şu yastıkны kağıp kırıyor. Потому что bir gene kişi çıkar almay. Kişi üme yasap minder çıkara üyden kağırga. Ужас. Аннары бер баштан коричневый, зәңгәр, яшел, сары краскалар белән буяган, бөтен краскасы да күренеп тора торган бер зәхмәт агач урындык бар, бездә менә селкенеп тора торган кухняда. Уртасында бер тишеге дә бар, нигә кирәк булгандыр инде. Сездә дә бар инде. Бар иде. Шул урындыкка менеп утырайык, аякларны җыеп юрган астында, чытыр-чытыр мич яна, әби кыймак пешерә. Каз канаты белән, каз майы белән майлап. Ул шулай чәчкә кебек бер-берсенә ябышып киткән була. Калын авыл кыймаклары име. Атам дисәң дә духовкадан дыйны пешереп булмый. Только авылда пештә генә пешә ул. Аннары шулай өстәлгә шадыра сөлге җәеп, шуның өстенә өеп менгерә иде әби. Җырлый. Монда бер 2 феләк су кертеп куйган булалар төнгелеккә. Монда утын эри торсын өчен. Монда әби итләнә. Монда каз утыра күкәй өстендә обязательно. Сыйыр белән сарыкка хатлык алып кыр бастыралар яшын бер килмәгә. Аннары әтинең бер 4-5 киез итеге тора, шулай өстәл янында ул берсе галуш кидергән, берсе кидермәгән, берсе саргайып беткән, берсе теге имансыз күршеләр алыштырып чыгып китмәсен өчен крем кисеп бетергән тамга ясап. Кыймак исеннән дә ныграк итеп сызык кына силус исе чыгарып тора торган ул 4 киез итек обязательно өстәл янында торырга тиеш шунда. Әле алай гына булмаса, исе чыкмаса, пич башына кибергә куялар аларны обязательно. Эй, Аллам, сөйләбәсме дигән инде. Бәхетсез. Чистый. Шулай малай, көн башлана. Баштан шушы СССР гимны башлана иде бит инде име. Аннан соң зарядка ясый торган музыка булайы. Аннан соң колхоз председателе нәрәт әйтеп ала. Бөтен авыл гайбәте шунда. Аннары һәр иртә ярты гына сәгать иртәнге концерт дигән әйбер була торган ие. Монда Ленин бабай турында, партия, ватан, әни турында җырлар. Менә хәзер шул җырларны берәр генә куплет җырлап искә төшереп карыйбыз. Хәтерегездәме икән? Кеттек. Хәерле иптәшләр. Колхоз радиосы сөйли. Буйбышыксында колхоз буенча бүгенге гәрәтләрне тыңлагыз. Шәңгәрәй Исмаил, бүген тракторыңны кабызып фермага төшәсең. Җәүдәт 2нче көн индерәтлән алмый аның урынына эшлисең. Гаиләче Фахияр, маллар тапшырырга бөгелмәгә барасың. Шарап мөдәррис фермада эшлисең. Сафинискак атлар карарга төшәсең. 9нчы, 10нчы класс укучылары бүген барыгыз да чыгындырга барасыз. Игътибар иттәшләр. Бүген кич авыл клубында Казаннан килгән артистлар бик яхшы концерт куячак. Барыгызның да килүе сорала. Тиге елда 16 гына кеше килгәне артистлар үпкәләп кайтып киткән. Шуның белән бүгенгә дәрәтләр тәмам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт иптәшләр.
çıkargan bağışlap enisine İkev birge jırlık deyip iretken enesine Koyaş koyaş menge balkay menge nur sibe Koyaş remmeret elim mineniyim sina Koyaş remmeret elim mineniyim sina Min şapayıp alıyımdı kinadan kürep bilen Ana ışarga tırışıp kara papahım tiyem Papahına tiyemini kışuna zuru başıma Küpme küterip kuysam da kamal kışa başıma Küpme küterip kuysam da kamal kışa başıma Biler kısık boğan diller bigire bungan diler Elle koyanı kürünüp tıra soldatta bulgan diler Elle koyanı kürünüp tıra soldatta bulgan diler Oğullarını oğlu iter kişini zurlar diler Elle koyanı kürünüp tıra soldatta bulgan diler Elle koyanı kürünüp tıra soldatta bulgan diler Салют Силамуса Жалил, салют Иньяш Буннан Рапорт тапшырга сиңа бөтен отряд жиылган Дошманга каршы сугышка Ленин чакыргач бизне Ат бригада каминде сакларга иле бизне Ат бригада каминде сакларга иле бизне Фиргане Бухара без үткән ара Фрунзе безнең командарым Дошмандарның җиңдек барын данлы юлларда Sabullaşıp kazanı böləni biz gittik yıraklarına Biz gittik üzbek dostlarının azatlığını yaklarına Biz gittik üzbek dostlarının azatlığını yaklarına Firgane Bukhara biz ütkən ara Frunze bizinin komandarımı düşmanlarının jingdek barın damlı yollarda Соңғы яңалыкларны тыңлагыз. Шушма колхозы игенчеләре һәр гектардан 60 центнер арыш җыеп алып, районда беренчелекне яуладылар дип яза Илиш васыятлары газетасы. Рәхмәт иптәшләр. Шайкала иген кырлары, уяна таң нурлары, киңлекләргә алып бара безнең басу юллары. Иген ишенең уңганлыгы, иген ишенең признадьяны, иген ишенең тырышлыгы кырларыннан күренә. Иген ишенең тырышлыгы кырларыннан күренә. Светись кострами синие ночи, мы пионеры, дети рабочих, близится эра светлых годов. Клич пионера всегда будь готов, клич пионера всегда будь готов. Залив тактан ашыралы, Сафина согыш әнә бутырманда. Каләм тотып кулларга, хәрефләрне тезәргә, өйрәтәләр мәктәпләрдә, мәктәпләрдә. Тапкырларга бүләргә, нәниләрне сөяргә, өйрәтәләр мәктәпләрдә, мәктәпләрдә. Тапкырларга бүләргә, нәниләрне сөяргә, өйрәтәләр мәктәпләрдә, мәктәпләрдә. Бишне бишкә кушарга, ижектән сүз ясарга, өйрәтәләр мәктәпләрдә, мәктәпләрдә. Белер өчен бик күпне, яратырга китапны, өйрәтәләр мәктәпләрдә, мәктәпләрдә. Белер өчен бик күпне, яратырга китапны, өйрәтәләр мәктәпләрдә, мәктәпләрдә. Ясы яз җитә, тәрәзәне ачтылар, тап-тап-тап-тап-та дидә, эре-эре тамчылар, тап-тап-тап-тап-та дидә, эре-эре тамчылар. Кояш нуры